Мен Казан Дәүләт Мәдәният институтында студентларга халык уен коралларында уйнау сәнгатен өйрәтәм. Халык уен кораллары ансамбль алып барам. Думбра, курай, бәләкәй гармоннар, тальян гармон, хромка гармон, баян кебек инструментларны студентларга өйрәтәм. Subhanallah, бик матур көй яңгырады. Илнур әфәнде нинди көй булды бу? Бу башкорт халык көе Биргән егетләре булды бу. Менә сезнең кулыгызда күрәбез тимер кубыз. Әлеге кубызның тарихы белән таныштырып китик әле. Ничек аның белән халык уйный башлаган? Мин беләм, менә безнең әбиләребез дә хәтта уйнаган икән. Әлбәттә, бу борынгы инструмент. Моны борынгы археолог казылмалар дәлилли. Безнең борын әби бабаларыбыз шушы инструментта уйнаган. Алтай, Идел буе төрки халыкларының кулланышында булган инструмент. Бу үзе бик гади инструмент. Анда башлыча хатын-кызлар уйнаган. Чөнки өйрәнер өчен бик гади инструмент. Җырлаганда, биегәндә шушы инструмент белән уйнап, шунарга кушылып биегәннәр. Чөнки гармоннар, баяннар булмаган ул вакытта. Шушы инструментта уйнаганнар, буш вакытларын шушы кубызда уйнап үткәргәннәр. Кубыз телле чиртмә уен коралы. Ни өчен телле? Чөнки аның тимер теле бар. Чиртеп уйнагачтан аны чиртмә уен кораллары дип әйтәләр. Бу кубыз самолет ясау деталеннән эшләнгән. Белүемчә, элек агачтан ясалган, әмма тимер булмаган вакытларда. Бу инструмент менә башкортлар кумыз дип әйтәләр монда. Иң беренчеләрдә агач кубыз булган. Агач кумыз. Аның тавышы әкренрәк, ул бик еракка ишетелми. Шуңа да аны тимер пластинадан ясый башлаганнар. Башкортча агач кумыз, тимер кумыз дип атала. Кайбер халыкларда, якутларда варган дип әйтәләр. Казакларда варган дип әйтәләр. Без кубыз дибез. Төрекләр кубуз диләр бу инструментны. Менә ясаганнар дидек бит инде, аның махсус осталары булганмы, әллә теләсә кем ясап уйный алганмы? Менә мәсәлән, курайны бит инде ясый алганнар. Әлбәттә, аның үзенең осталары булган. Чөнки курайны да теләсә кем ясый алмаган. Аның өчен барыбер агач эшен, тимер эшен белергә кирәк. Кешенең әзрәк музыкаль сәләте дә булырга тиеш бит. Ул һәрбер тишекнең үзенең югарылыгы бар, музыкаль югарылыгы бар. Кубызларның да менә бу, мәсәлән, минем фа тональностендагы кубыз. Алар берничә төрле була. Кубызлар ре мажор, до мажор, ми мажор, менә фа мажор. Миндә алар берничә бар инде, берничә тональностьта бар. Һәрбер көйгә яраклаштырган кубыз бар. Менә көй дигәннән нинди көйләрне уйнарга кулайрак кубызда? Кубызда күбесенчә хатын-кызлар уйнаган, бию көйләре уйнаганнар. Кубызда ат чабышын, ат тавышларын сурәтләү өчен кулланганнар, уйнаганнар бу инструментта. Табигать тавышларын күрсәтер өчен кулланганнар бу инструментны. Ат чабып килгән, сабан тавында ат чабып килгән тавышлар чыга. Кайбер көйне ритмик узатып бару өчен дә уйнаганнар. Кубызда уйнарга өйрәнергә теләге булган кешегә күрсәтәм инде, менә аны теш арасына кыстырасыз, резонация булсын өчен, тавышы катырак чыксын өчен. Чиртергә менә шушлай чиртергә була. Киресенчә авыздан тышка таба чиртергә була. Мин өйрәнгәндә авызларым, иреннәрем канап бетә иде башта. Өйрәнгәндә авызыгыз канамасын дисәгез, инде күбрәк эчкә таба чиртергә кирәк. Өйрәнгәч тышка да чиртергә була. Бу алымнар гына инде. Авыз куышлыгында тавыш барлыкка килгәч,
авыз кошлаган зуратып, кичкенәйтеп, тавышның югарыларга түбәнләтергә була инде. Соңгы арада менә музыкаль терапия, арт терапия дигән төшенчәләр барлыкка килде. Менә бу медитация өчендә кулланырга була, тынычланырга, кубызда уйнап тынычланырга була. Менә сез мөгаллим кеше, әйме, теләсә нинди баланы да кубызда уйнарга өйрәтергә мөмкинме? Кубыз бик гади инструмент, теләсә нинди баланы да өйрәтергә була. Ул аның музыкаль сәләтен ачу бер ярдәмчесе булып та торыр иде. Менә бик әйбәт фикер әйттегез. Менә мин аны үземә язып куярмын бу фикерне. Бәлкем берәр күңелле көй белән тамамларбыз. Барыбыз да белә торган бер көй. Һәр танысагыз әйтерсез үзегез. Белдегезме бу көйнең нинди икәнен? Башкысыны пипе. Әйе, шул.